Исәннәрмесез? Бу Әйтче каналы. Минем исемем Ринар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Татар журналистына багышланган рубрика Кайнар телефон. Алло, Кайнар телефон тыңлый? Кем тыңлый? Кайнар телефон. Кем кайнаган? Нинди сорау белән шалтыратасыз, абзый? Тавыгымның йомыркасыннан 3 сарысы чыкты. Жүнле нәрсә микән бу дим? Сез ул йомырканы нишләттегез? Ашадым инде. Шуннан үзегезне ничек хис иттегез? Нормально. Эшем китмәде, кыткылдый башламадым. Сез андый сораулар бирергә табиб түгел. Анысы шулай инде. Нишләп шулай 3 сарылы йомырка сала башладым икән тавыгым дип шалтыратып соравым иде. Нимәсен, әтәчләрегез өчәүме сезнең? Нишләп өчәү булсын? Берәү дә бик җиткән. Эшен эшләргә өлгерә. Абзый, бәлки сезнең тавыкта воздержаниедер. Ничек була соң? Ну менә 2 көн буе йомырка салмыйча йөри дә, 3нче көнне берне ләкин бергә әйләнә сала. Нормаль йомырка салсын өчен слабительный биреп карагыз. Соң энем слабительный бит ул башка нәрсә өчен түгелме соң? Токтале, кыткылдамыйча тор әле. Абзый, тыңлагыз әле. Сез бу хәл турында мал табибыннан сорап карадыгызмы? Юк, карагыз әле. Безнең бит редакциядә ветврачка укыган журналист бар. Камил Флюсны укып беләсездер бит. Икенче атнада телефонда ул дежур торачак. Менә аңардан икенче атнада шалтыратырсыз да сорарсыз, яме?